Мөслим районы имам хатибы Илгиз хәзрәт Сунгатуллин хастахана хезмәткәрләрен Рамазан ае белән тәбрикләп, теләкләрен юллады. Кешеләргә ярдәм итә торган җирдә Аллаһ Тәгаләгә зикр итү өчен бүлмә ачарга ниятләгәнсез, матди өлешегезне керткәнсез икән, бу бик күркәм гамәл. Сезгә көч-куат, исәнлек, саулык, озын гомер телим, диде Илфар хәзрәт. Кунак шифахана коллективына Коръән китаплары бүләк итте. Балалар бүлегендә намаз бүлмәсен ачып, дуга кылып, изге теләкләрен җиткерде. Менә шушы намаз бүлмәсе аша да Аллаһ Тәгалә шушы хастаханәгә үзенең рәхмәтен иңдерсә иде, я Рабби, авырулардан үзе сакласа иде, я Рабби. Әмма инде шундый сынауга безнең дин кардәшләребез дучар булды икән, шушы хастаханәгә килергә мәҗбүр булдылар икән, Аллаһ Тәгалә шушы ак чәчәкләребез, шушы табибаларыбыз аша Раббым үзенең рәхмәтен аларга салып, сырхауларыннан шушы кардәшләребезне бик Раббыбыз Аллаһ Тәгалә арындырса иде. Казан кунагы Җәмигъ мәчетендә авыл имамнары белән дә очрашты. Инде безнең Җәмигъ мәчетендә ифтарлар бара, инде хәләл үзәктә, алхамдулилlah, балалар да килә, алар ярты сагать кала, авыз ачуга килеп монда дәрес алалар. Монда инде шулай ук 4 мәчетебезнең дә Мөслимдә таравих намазлары укыла, бу инде төнге намазлар. Анда инде шулай ук бик актив йөриләр, алхамдулилlah, олы яшьтәгеләрдә. Имамнар белән очрашуда хәзрәт 12 мең кеше катнашында республика күләм ифтар мәҗлесе үткәреләчәген, мәҗлестә катнашкан һәр кешегә Коръән китабы биреләчәген әйтте. Шулай ук намаз укучылар, ураза тотучылар саны белән дә кызыксынды. Җәмәгатьчелек белән ахшам намазын укыганнан соң Илфар хәзрәт хәләл үзәктә район хакимияте оештырган ифтар мәҗлесендә катнашты, вагыз сөйләде. Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.